Татарстан Республикасының төрле районнарында әлифба бәйрәмнәре гөрләп узды. Балаларның иң беренче мәктәп китабына багышланган чараларда безнең төшерү төркеме дә катнашты. Тукай музеена Казанның 149 номерлы гимназиясы укучылары җыелды. Биредә балалар өчен бик кызыклы мәгънәви бәйрәм әзерләнгән иде. Тулырак Ләйсән Хаҗиева видео язмасында. Туган тел, синдә булган иңлек кылган дуга. Тукай үзе булмаса да, музейында аның әкият геройлары яши. Балалар янына шүрәле килде, бергәләп уйнап, көлеп, төрле бәйгеләрдә катнашып, белемнәрен күрсәттеләр. Татар мөхитендә укыган балалар аерылып тора шул. Тукайның әсәрләрен яттан диярлек беләләр. Шүрәле аларны озак сынады. Шулай демейді, мен теге әзірек кіне білмейді тұрған наданырақ шүрәліде, чөнки балалар үзләре бик көп біләләр, алар үзләреннән наданырақ шүрәліні күргәч бик шатланалар инде. Тукайның әкиятләрен балалар чынлап та бик әйбәт біләләр. Нәк Казан артында бардыр бір авыл кырлай диләр, жырлаганда көешен тавыклары жырлай диләр дип, алар сөйләп тә җибәрәләр. Балаларга гына түгел, чара әти-әниләр күңеленә дә хуш килде. Мондай татар бәйрәмнәре бик сирәк була. Хәзерге вакытта безнең һәрбер балалар теге урыс сүзләрен кыстырып сөйләр, безнең гаиләдә татар җанлы гаилә дип әйтик инде, теге татар телендә генә сөйләшәбез, әкиятләр яратабыз, бик зур рәхмәтләрне әлбәттә белдерәбез, чөнки ул шүрәлене күрү теге яңа елда Кыш бабай күргән кебек бит инде. Бик күңелле булды. Үзем дә рәхәтләнеп көлеп утырдым. Музей балалар шоу-шуыннан гөрләп торганда эшләргә дә күңелле ди хезмәткәрләр. Миубикәдә кунакта, Шүрәледә кунакта исемле чаралар да уздыралар. 2-3 ел дәвамында безнең музейда зур үзгәрешләр булды, бик матур итеп ремонт ясалды һәм без элекке традициябезне тагын яңартып җибәрдек. Балалар өчен төрле бәйрәмнәр уздыра башладык. Дәвам иттек дөресрәге. Тукай музее гомумән туган телне саклаучы бик мөһим үзәк. Татар мәктәпләреннән килгән балалар белән җиңелрәк әлбәттә. Рус мәктәпләреннән дә безгә киләләр. Без инде кай вакытта аларга рус телендә уздырабыз. Чөнки аларга татарча аралашырга кыенрак. Шуңа күрә русчаны, татарчаны бергәләп алып барырга тырышабыз инде, тәрҗемә белән дип әйтимме. Ләкин алар белергә тырышалар. Biz аларга мәгълүматны бирергә тырышабыз һәм менә шулай уен рәвешендә аларга татар сүзләрен, Гапла Тукайның татар әсәрләренең исемнәрен татарча, русча шулай әйләндереп аларга аңлатырга тырышабыз. Алар бик канәгать китәләр. Әлифба бәйрәменнән соң музей буйлап экскурсия оештырдылар. Тукай музеенда гомумән балаларны бик яраталар. Монда интерактив чаралар биредә бик еш уза. Менә бу бүлмә мәсәлән иң кичкенәләр өчен. Бергәләп мультфильмнар карарга, рәсем ясарга, хәтта Шәүлә театрында оештырырга була. Әниләр һәм бәбиләр өчен менә дигән файдалы һәм күңелле итеп вакытны уздыру мөмкинлеге бу. Ләйсән Хаҗиева, Татарлар, Казан.